Сәлем, бүген бездә бик тиз һәм җайлы пешерелә торган печенье рецепты. Аз гына ингредиентлардан матур, уылып тора торган тәмле печеньены барыбыз да яратты. Рецептны саклагыз һәм сез дә пешереп карагыз. Әйдәгез башлыйк. Башта коры ингредиентларны берләштерәбез. Шикәр, комы, он, ванилин, камыр кабартучы, ягъни разрыхлитель, какао салабыз һәм барысын да әйбәтләп болгатабыз. Бер күкәй сытабыз, бераз болгатып, май өстибез. Йомшарган ак май да булырга мөмкин. Мин эретеп какао мае салдым. Печеньелар формалаштырып табага тезәбез. Өстен шоколад яки M&M's белән бизәргә мөмкин. Без менә шундый кечкенә матур M&M'слар таптык. Печеньены мәктәпкә алып барган идек, балалар бик шатты. Хәзер духовкага пешерергә куябыз. Печеньелар бераз кабара һәм тиз арада пешеп тә чыга. Балаларны сыйларга яки өстәлне төрләндерергә теләсәгез, сез дә пешереп карагыз. Мин бу рецептны төрек телендәге блогтан алдым. Шундый ук безгә чит булган рецептлар һәм Төркия тормышы турында видеолар минем аккаунтларда язылып куегыз.